Hayırlı gün, исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать, Татар-Башкорт оешмасының YouTube каналының язылучылары. Бүген бездә кунакта Хамзин Абдулкадир Абдулкәрим улы. Барчабызда аны инде беләбез, Ростов татарлары Абдулкадир абзый дип. Ул безнең мөфтиебезнең ярдәмчесе. Шуның өчен бөтен халкыбызның йомышы төшкәндә Абдулкадир абзый безгә ярдәм итеп йөри барчабызга, ашларда, мәйетләрдә, барча җирдә дә. Абдулкадир абзый, biz bugün sizin bilen kısa gına әңгәмә оештырып алыйк. Халкыбыз өчен, яшьләребез өчен тарихта сезнең турыда да изләр, сүзләр һәм дә инде җөмләләр калсын өчен без сезне кунакка чакырдык. Ярый, иншалла. Менә шуның өчен кыска гына без әңгәмәдә төгәл генә җавапларыгызны бирерсез инде безнең сорауларга. Менә әйтеп китегез әле зинһар өчен, сез үзегез кайсы яклардан, чыгышыгыз белән, гаиләгез белән, ата-аналарыгыз, әби-бабаларыгыз кайсы яктан? Ничек мен ядымда kaldı Симбирский губерния деп айталар иделек. Ал енді ол Ульяновский область болды. Ошол шәһәрдә мен тудым. Матурша авылыбыз безнеке Мыңны авыл деп айталар иделек. Әле урысча әйткәндә Маклаушы газетларга неге язалар? Мыңны авыл. Анда урман, кара урман кебек бик зур урманнар күп. Сулары да бар иде. Тавышыда мыңны де шынарга мыңны авыл деп әйткәннәр, әле инде Маклаушы деп йөртәләр. Но мыңны авыл кемдә тәлмиләр анда, рядом урыс халкы да поселениялары кемдә. Авылыбыз матур, кешеләр дә матур, әйбәт. Истә калган әби-бабаларыбыздан башласак та кемне генә искә аласың, авылдагы булса юк, әйбәт халык иде, яхшы халык иде. Гаиләгез зур идеме? Гаиләбез бездә әтидә хәзер саныймын 8 идек без, 8 бала. Минем әнием 2 әнием иде. Беренче әнием 1943 елны войнадан соң вафат булды. Аннан инде икенче әнигә өйләнде. Вот шул икенче әнидә тәрбия кылып, авылда тордык шулай. Авылыбыз ямны тагы әйтәм, сагынам, авылга кайтасы килә, кайтып йөри иде, әлегә дә, әле дә Аллаһның рәхмәтендә. Менә әйтегез әле, зинһар, сез башлангыч белемне кая алдыгыз, ничек яшьлек тормышыгыз ничек узды? Сез бит инде авыр елларда үскән кешеләр. Авылда да, авыл елларда войнадан соң инде авыр елларда икмәк тә юк иде. Аны да әйтеп куйым, әти войнадан кайтып мәҗлес җыйды. Мәҗлес җыйды, чакырды дус-ишләрен дә, авылдашларын. Без эҗбират югарыда пич башында аларга карап тора идек. Багып торабыз. Мен недер идәндә күрдем бер печеньега ашаган бер зат. Буны аяны печенье чырып калдырган кемдер дип. Пока минем абыйларым печ башында карап тора, мен секереп төшәм дә, шул әйберне алам, печенье дип авызыма йотам. Бер ничә секундтан авызымнан көбек кетті. Ол екен сабын булган. Вот шул печенье сабын ашалган. Шундай вакытлар да бар иде. Аны да әйтмәйбез, сөйләмичә әйтмәй инде. Истә калган, шулай сөйләгә дә килә инде, еске алып да шулай. Вот шулай авылда үттәннән инде үсә башлагач барган идем неге Алтайский крайга, безнең авылга килгәндә дә вербовщики, алар белән анда эшләдем. Яхшы Сибирь инде анда Алтайский край, яхшы край, матур край иде. Анда да булып каттым инде. Аннан инде Расулга килдем. Вакыт үтә, ары каттым, ары бердем, Расулга килдем. Расулга килгәч үләндем. Сез әле Алабута икмәкләре ашап үскән еллар бит инде, сугыштан соң гышыр балалар бит инсез. Аннан күп балалы гаиләләр, колхозлар оешкан һәм үскән чырлар. Аннан соң бит инде белем алырга да мөмкинчелекләр бик нык булмаган.
Менә шулай булса да, ничектер үзегезнең юлыгызны алып, әйбет шәһәр ягына омтылгансыз, Ростов ягына күчеп килгәнсез. Сез монда үзегез генә килдегезме, гаиләгез беләнме? Ничек менә шул кыска гына неен тарихын сөйләп китегез әле. Белем алу ягыннан бездә әтебез бик строг иде. Бер көн мәктәпкә бармаса, можешь получить та шулай. Ршайды, бар мәктәпкә, ник калдың, нишләдең, отвечай. Тырышып укыдык, ничего укыдык, енді укып бетердик анда. Аннан абыем мында город шахтада, шахтером аста эшләде, шахтада. Аның янына килдем, аннан Расулга күчтем инде. Расулга күчкәч, вакыт җитте, тормыш кырырга. Аннан бер матур гына үземә Али апа деген бер нене таптык, кызны. Biz abıyımını alıp geldim, etem bugün öğlenem bit. Onu gösterdi, abıyım geldi şahtada oturaydı. Oturup durabısın, навстречу Ali Apa çay yığırıp çıktı. Biri karı yoktur. Kimdi anan gördü bizni de. Vakti taga yığırıp gitti. Ol, şu vakitte anan iptaşı bulgan, iptaşı birge kinoga barganda başka balayın derip ne yigit. Annem beni körgeçinde bunun nedir niven ayını alışındı. Metem bana çıkarsın mıtırmışka. Yaş midir? Min yanına aytamadım. Üzüm çetem. Metem bana çıksaydı alıyor. Min kurban çalarıydım deyip. Birinci kurban ettim. İşte ana Rostовda tu yasarga bulmadı. Korkunç idi. Bu anın birinci şol degeti malaları bir köpedi, usalları da ben Ali Apa'nı alamın da avulga kilem. Analıp. Anın singili de kileydi bizden bilen. Avulda biz şu avulça toy köpekne ütkerdik indi. Andan kere Rasuluğa gittik. Andan iş başlandı şulay. Şimdi bu aile kırıldı indi şulay. Balalar bula başladı. İki balam idi şu. Birisi Renat, birisi Rifkat, Ali hazırlar yok indi vafat buldular. Mana cemaat Abdulkadir abzey özünün turmuş başın söylep jiberdi. Nişek cemaate bilen tanışkan, nişek alar kurbanlar nazır etken, bu kız mena çıksa, mana özlerinin muhabbetlerine nişek dereceli koraganlar. Evet, şu vakitte o bizning din İslamiyya gana, bizning halkımızda bizning halkımızda şunday tradisiyalar bulgan indi, evet. Şulay. Ondan soň biz barыбызda bilemiz indi Ali apany merhum awur tufraga jеңil bolsan Abdulkadir abzının cemaati big meşitte kaldırmayı, meşitte big yardımcı dedi. Aşlarda da bütün jerde yardım etetirgan hanım apa idi. Ana indi Abdulkadir abla aytib, çoğup kına yeri idi. Big jitiz, big tiz idi. Şunun için mene awur tufraga jеңil bolsun cemaatygizning. Bek motor turmuş başlap jibergensiz yaştan, andan indi turmuşuğuz nişek bardı? Şul yaklarında şeylep gittiğiz, balalarınız buldu, koylarda işlediğiz. Balalarımız zor buldu, armiyaya gittiler. İkisi de военныйлар idi. Birisi Новочеркасскіні bitirdi. Birisi Donetsk mene hazır. Высшее политическое училище idi. Onu закончил. Atna saynalarının yanına barıp kileydi. Mukilarımın nişilerken kaygırtasın dedi. Niye bulsa, ayılan bulsa. Okup çıktılar, işlediler. Noyunda Allah'dan yazılgan hazır ikisi de vafat buldular. Kaysa Çeçne'daydı, kaysa Afganistan'daydı. Anda ranyen bulup geldiler. Açılay vafat buldular. Allah'ın rahmetinde bulsunlar енді. Anan Ali apamız da gitti уже. Küremen'de kartlıkta jetti. Mena da hazır уже 81 tola bu yıl yazın inşallah. Өлге kilemi, tırga kile, manimator işler küresin, şundan itesin. Adam kengili bilen tırışırga kerek. Başın bugüp jiresenin faydası yok. Üzün kengilini açıp bilgen kişi bu dünyada matur tıradır. Kart mı sen, yaş mı? Sen üzerinden yedi. Kur'an'ı bizde de yazgan. Bismillahirrahmanirrahim. Bitigizden de
Буран ойламасын деп. Қар буранын білесіз бе? Буран болады. Ез болға болады. Снежный буран болады. Бітігізде буран де шығады. Бітігіз келіп тұрсын, мотор ғана бар. Кішілер білен сөйлешіге. Сен аны яратмасан, сенмесен, сен аны ауыр сөз етме. Вот сенде сауабың шол болыр деген. Кіші білен мотор сөйлешсең, өзіңен мотор, ол да сеңа осал қараған, яман қараған болса, аныңда кеңіл атшып кетті, аннан да ол да сенің білен достлашма келей, осаллық біте. Аны кімнен завет? Өзіңнен завесет, әлбәтті. Шулай. Менә Абдулкадир абзай, сезне без беләбез бит инде, динле кеше, үзебезнең аксакалыбыз, татарларыбызның хөрмәтле бабасы. Шуның өчен дин ягына сез кайсы яктан, кайсы вакыттан башлап кирип киттегез? Гөмегегез буе диндә булгансыздыр инде. Дин ягына. Әмма ләкин бит тормыш иткәндә башка эш белән шөгыльләнгәнсез инде. Башка эштә күп иде. Бу эш минем беренче алдан минем бабам авылда мулла булып эшләде. Бабай намаз укыйды. Мен кичерәк идем, аның артына баса идем, басып тора идем. Аланга биткәрми, ярамый аланга намаз алыңар, укыганда чыгарга. Артында басып тор, сен балам артта тор деп. Аннан бабай инде вафат булып, әтием имам булды, шул авыл Каятырдым Ульяновскада. Анан инде бу якта үземнән үзем инде әтидән калган инде, бабамнан калган, кеңелемдә калган дин ислам юлын аларга үзем дә самоводчика белән укыдым, үзем өйрәндем, белгәннәр китапларым, ниләрем барды. Җәфәр хәзрәттә элекке Коръәннәр юк иде. То Казаннан барып килә, то Мәскәүдән шунда күкрәгенә Коръән китерә иде. Абдулкадир абзый килде. Коръән чыгара иде. Бусына күрсәтмә кемгә дә. Анда күп бит бачасына бирә алмый, ул бернигән алган инде аннан. Шундый вакытларда бар иде. Шулай тырышып укыдым инде. Әле әлхәмдүлилләһ белгәнемне шулай тырышамын. Амин, амин, шулай булсын. Амин. Бу менә тормыш иткәнсез инде, сөйләп киттегез, гаиләгез, 2 балагыз, хәзер инде бер үзегез Аллаһ Субхана Тәгалә биргән тормышыгызны алып барасыз. Менә сезнең әйтүегезчә, йөзегездән көлүегез төшмәсен, нурыгыз төшмәсен дигән Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуны да әйткем кирәк. Менә без инде сезне барыбыз да сезне беләбез, шундый адәм икәнегезне. Сезнең белән сөйләшергә дә, мәгълүмат кырырга да Абдулкадир абзый белән һәр вакыт күңелле, аңа карасаң, тагы да бартын мөгъҗиза кебек bütün проблемалар, bütün мәшәкатьләр онытыла. Сез безнең өчен, безнең яшьләребез өчен үрнәк булып торасыз инде бу дөньяда. Ничек җегәрле булырга, ничек тормыш алып барырга, ничек яшәргә кирәк икән. Анда үзем уйлыйм, ахыргы сулышыма кадәр шулай булып, синең әйткәнчә шулай булырга тырышам инде. Үзем җибатам, тырышам. Башны бергә бирергә ярамый инде, совсем да. Кая нитәсен Мәҗлесләрдә дә булганда да, мәйетләр күмәбез, анда да кешеләрне ебатамын, кайсы елый, кайсы нитә. Син ди шунда ди әйттең ди, рәхмәт ди, яхшы сүзең әйттең. Шунда әйтүчеләр дә күп булды. Мәҗлесләрдә дә син безгә килдең, мәҗлесебез матур булды, укыдың, ниттең. Шулай да әйтүчеләр бар инде. Бу мин мактанып әйтмим инде, мин үземнән белсәк, миннән дә яхшылык кешеләргә тисен, матурлык тисен, демен, якынлык булсын дип, шулай үземчә инде тырышам инде. Шундый эшләр. Амин. Инде менә 9нчы дистәгезне ваклап барасыз. 80ннән үскә киткәнсез. Яшегез дә бар инде, әйбәт. Шулай. Субханаллах, Аллаһ Тәгалә тазалык биргән үзегезгә, зиһен биргән, халкыбызны агартуга, дингә өндәүгә, ярдәмчил булуга. Менә шул яктан эшләгәндә дә сез бит инде бөтенесен эшкерсез, матур итеп эшләп барасыз. Аллага шөкер, без үзебезнең халык кына түгел, башка милләт халыклары да сезгә мөрәҗәгать итеп торалар. Әлбәттә, тырышсаң, яхшы булсын, булай чаплап дип ничек әйтергә бурычлар әйтәләр, эшләргә ярамый. Без кеңелеңне бирәсең инде, һәрбер эшләгәндә дә. Мин әле менә бу мәчетебезне салганда Nedir bugün İsmet işte büyük zor ağaç idi şu meçhedin ortasında. Starvoşkanda bizde var. Şunun yanında adam. Mırçındayım. Şunu kistim. Andaki suçlar yardım de şunu kise tepket şıp ravnet ettik. Şu bugün nedir tışımı Allah'ın ameli ingen. Allah Teala'nın selamını divere şalayında. Yırtı bazarı İstanbul'da. Anada var. Min tış görsem özüm
Шол тешеме де нетеймен де. Үзімче бұшылар ғана нақырбы бұлай шылай керек іштеген айын есе нашар болса, яқшы болса аларны да өзім тізетем, нетем, өзімче шылай болырға керек деп. Шылай енді өмірің өте. Яңғыз ауыррақ әлбәтте, но чыдарға керек. Ауыр деп башыңы бүгіп жерге ярамай. Менә Абдулкадир абый халкыбызның шушындай олы хөрмәтле аксакаллары булганда, безнең яшьләргә дә берничә сүз әйтеп китегез әле. Безнең татар халкының бит инде без беркемгә дә сер түгел, бүген диннән азрак ераклаштылар яшь буын. Әйбәт, моның инде сәбәпләре күп, моны сәбәпләрен әйтеп тормыйбыз, әмма дә ләкин сезнең авыздан ишетәс килә яшьләргә нәсихәт, ничек менә сезнең кебек шушылай матур иттереп картлык көнендә дә, олыгайган көндә дә яшәргә, күңелеңне югалтмаска, нурың сүнмәскә, менә шушы безнең яшьләребезгә, татар яшьләренә нәсихәтегезне әйтеп китексәгез. Яшьләребез өчен бик мин кайгыртам тоже. Мәҗлесләрдә булганда кемнең бар синең дип хозяйкадан сорыйм инде. Улым бар, кызым бар. Өйләнгәннәрме? Кәвгә чыкканнармы? Юк. Шуларга берничә теште таптым, Алланың әмре шадылар бер-берсенә, аилә ачылып китте. Һәрбер нидән сорамыйча калдырмыймын. Үзем өчен динебезне, ислам динен шул аиләләребез булсын дип, мусульманча шуларны тырышам инде. Шай керек эшләргә инде, нишмәк. Безнең яшебез шул хәзер калды инде. Безгә ни дә кирәкми. Иншалла. Сөйләрбез, нитәбез, кемне күрәбез. Берсен өйләндермәк телим. Никак өйләнәлми. Но сәрәнә миндә бис Алла күрсә. Иншалла. Менә мөхтәрәм җәмәгать, Абдулкадир абзыйбыз әле йөргән җирләрендә, аш вакытларында яшьләребезне кавыштырып йөреп, индәп йөрүче дә икән. Шуның өчен мондый изге эшләрегез өчен Аллаһ Субхана Тәгалә исәнлектән, саулыктан айырмасын үзегезне. Амин. Үз зихенегез белән тагы да күп еллар халкыбызга, мөселман өммәтебезгә хезмәт итәргә насыйп итсен. Амин. Без дә инде сезнең тирәдә шунда үрнәк алып, сезнең арттан әкрен генә барырбыз иншалла. Сезгә дә Аллаһның рәхмәте. Сез тырышасыз мәчетебез өчен. Бер яктан бик шатланам. Баршындык эшләребез әле сине премьер алганда. Мөхәммәдне дә сөйләм. Кемсез дә хәзер мөфтидә, кемсез дә Хәзрәт Җафар хәзрәтенә мәтәм бик яхшы аның Алла кылды Мөхәммәд Җафар. Аны да мактамаган тиштәмтигә бу специально тигел, просто йөрәктән атылып чыга шундый яхшы сүзләр әйтергә кирәк эшләр дә белсен. Күңелдән шулада. Мин никакой подхалим ничегәтәләр идән үзеннән үзе йөрәгемнән чыга шундый сүзләр. Вәсиләдә аның әнисе. Мәтәм күрдеңме Мөхәммәднең нинди булды? Әлхәмдүлиллаһ бит. Да Абдулкадир абзый шулай ди. Конечно, шулай булсын инде, ахыры хәерле булсын дә. Алла казалардан саулык бирсен үзенә, барчабызга да. Шулай. Сез әле менә сезнең белән күп инде белешәбез бер-беребезне, әйбит. Матур гына кайбер чакны шигырьләр дә сөйләп җибәрәсез. Менә үзебезнең интервьюыбызның азагында бер-ике ел булса да шигырь сөйләп бирегез әле, матур итеп кенә. Кайсы үзегезгә якын, кайсы шулсын. 1-2 елмы, 3 елманда 1 куплет, 5 куплет полностью. Габдулла Тукайның шигырьләре истә калды. Габдулла Тукай 27 yaşında вафат булды. Шулай. Аның туганнары нигә Оренбург калып, дәяләр бар бит, верблюды дип әйтәләр. Аның сөтен ниләрен эчерделәр, но файдасы бирмәде, вафат булды. Аның сүзләре генә, ниләре генә, шигырьләре генә калды инде шулай. Ең беренче көбүн анатылды инде, вакыт көп еткенгә ки мин беләйдем. Шундый мәсәлән бар. Казан артында бер авыл бар иде, Кырлай диләр. Тавыклары җырлай өчен, тагы нидер, ки өчен җырлар диләр, ки өчен, мотив өчен мыңны булсын җырлай диләр. Аннан тагы шундый белемчеләр. Чыктык, атка утырып, атларыбызны суккалапка тарткалап, киттек туп-туры Казанга карап. Шунда шулай яза иде. Бик урманын авылдан бик мактап яза иде Тукай. Урман буенча да.
Урманында кара желек, жер желек, күз ачып жемганчы hiç çeksiz жыярсың bir çilek деп еткен. Шундай şey. Урманында кеби чыршын арат, кеби деген енді майчыр атырган шылай bir зор кеби агачтан авылда ясылар еді. Ол кеби де шыны наратларга шылай үзече айткен енді тукай. Кеби чыршын арат, тепленінде ятканым бар, хәл жиып көкке карап дейм. Урманында кара желек, жер желек, күз ачып жемганчы hiç çeksiz жыярсың bir çilek. Менә мөхтәрәм җәмәгать, 81 яшьлек абзыебыз, аксакалыбыз бүген дә Габдулла Тукайның шигырьләрен, авыл турындагы шигырьләрен исендә калдырып сөйләп тора. Бу инде аның туган ягына мәхәббәте бүген дә сүрелмәгән икәнен күрсәтә. Урысча әйткәндә патриотизм аның йөрәгендә бүген дә бар. Менә бу хисләр аны гомер дәвамында шәһәр җирендә яшәсә дә озатып килгән. Алар бүген дә сүрелмәгән. Менә шушы изге хисләр безнең барыбызның да күңелебезне күтәреп тора, яшәргә көч биреп тора. Шулай бит Абдулкадир абзый? Амин, шулай булсын инде, барчабызда да шулай. Абдулкадир абзый, менә әңгәмәбезнең ахырында әйтеп китегез әле. Безнең татар яшьләренә, мөселман яшьләребезгә ничек яшәргә бу дөньяда? Киңәшегезне? Татар яшьләрен үзебезгә, яныбызга тартырга диеп, ничек менә бик матур центр ачыпсыз, шуннан башлансын, шунда да китерергә, сөйләргә кирәк. Кая ердә күрәсең? Мин кем татар егетен күрәм, өйрәнгәнме син? Тормышың бармы, аиләң бармы дип алардан сорыйм. Булмаса, шул семага сөйләп барам, пока ответ алмыйча. И дин ислам юлына. Күбесе белми İslam dinin. Min niçik bile. Min aytam bit. Babam minda mulla edanan, әтейim mulla bul dinde. Alar minni rəteller idi. Alar tertipke saldılar. Minem kengilimde şu din İslam yolu kaldı. Min anı çıgaramın geregimden indi. O singeninden da. O derslerge de şunu anlatırga. Tırışamın da kaya görem, kaya nitem. Mani sizde bit meçitte sabak da bara. Allah Tatarçada nide de. Ну, анда келіп тәтірге бола дин ислам yolunu okutkanda, kemanda okuta, iller mi okuta bizde anda da bola. Bu вопрос решим inşallah. Мен өзімче сөйлейм, кемні көрем, anlatmayman, ahırında devam etem Allah kursa. İnşallah. Allah Teala şulay nasip etsin, devamlı işler bulsun. Amin. Abdulkadir abzay, aytегез zinhar, biz bilibizçe siz biteli bizning haji kişi. Bir gene tapkırda bulmagansiz, 90-cı yıllarda birinci tapkır bargansız. Mena şul turada da bir-iki söz aytip ketегез әле. Nişek elektegез? Nişek buldu? Şundan soň his duygularıgız nişek buldu? Men haçka bar oturunda, haçka baralar degeç işitken benim geregimden plamın ud dolkunları çıka başladı. Nişek barıga? Akça yoga derle bilengen yıllargına asobeda. No nişek bulsa da barıga gerek. Bek matur apam var idi, Aliye'nin apası var idi. Anın bilen söyleşim, bar Abdülkadir, akşam olmasa bizim biremdi. Bardı, bizde akşamız vardı. Meten bet haçka yaramı, sen bet etmişsin ben besplatını senden alam. Kaç verirsin de. Bizimde var idi, anda barıp geldim birinci mertebe. Bek yakışa, bek matur idi. Andan indi tağı ikinci kat vardım. Kengilim tağı da tartaşı. Men әлі birinci mertebe asabı angarıp da jetmedim körem yakşılığın. İkinci mertebe bardım da endi spokойнығына anda baktım, beri karadım, beri nettim. Siyatları bek al-haramның siyatları, saatleri bek zor. Allah mena часто neyime körüneydi küzem. Men onu körmesem küzümde turaları nedir. Men anda jaya kireydim gостиницадан. Şol namazga. Jaya kireydim şol namazlarını kaldırmadım bana baraydım. Erten namazında şılay. Bir günde aşağıda bu. Kengilime aşağıda. Mena değil kengilime aşağıda. Kengilge aşağıdan dersene sen açıp berelmişsin, taşlay almışsın şılay. Ol kalada şılay. Şay kalsın da indi. Vatanı da şol yaşlarga da öğretirge gerek. Alar da bilsinler. İnşallah yerdem. Әлені hazır tırmışlar bir kasabı mal dağından mal tabırga bola. Әлі vakit avırrak bulsa da халық та бара иделеке де, әлі свободны була барага. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең бүгенге кунагыбыз менә Хамзин Абдулкадир Абдулкарим улы.
Ульян өлкәсе ягыннан чыгышы белән җәмәгате Пенза ягыннан иде, бит барыбыз да белгәнчә. Абдулкадир абзый, сезгә бик зур рәхмәт. Исәнлектә, саулыкта, киләсе очрашуларга кадәр тагын күп еллар бергә шушы халкыбыз өчен, милләтебез өчен янып яшәргә булсын. Амин. Сезгә дә Аллаһның рәхмәтләре явып торсын. Хушыгыз. Хош сау булыгыз.